Ярдэм менің үшін ол бик зор мүмкіндіктер майданчығы. Ярдәмдә мен үз-үземне таптым. Ярдәмгә килеп, мен монда укыдым. Назар волонтерлык эше белән шөгыльләндем. Һәм хәзерге вакытта бик рәхәтләнеп эшлим. Аллага шөкер, миңа бик каты үз эшем ошый. Минем дөньяга карашым үзгәрде. Ярдәм миңа кирәклесезлек кебек һәм миңа тормышка карашым үзгәрде. Чөнки мен хәзер үзем каршында бик күп мөмкинлекләр күрәм. Һәм аларны инде тормышка ашырып, ниндидер уңайлыклар белән яшәргә тырышам. Шагыйрә буларак, монда эшләү дәвамында 3нче китабымны да чыгардым. Безнең типографиядә һәм минем өчен бу шулай ук зур уңыш. Шуңа күрә мин хәзерге вакытта ярдәм тернәкләндерү үзәгендә бер-беребезгә булышып проектның кураторы булып эшлим. Һәм шулай урынбасар булып, миңа бу эшләр әлбәттә теге урыннан кем булуымнан бигрәк миңа уңайлыклар тудырганга күрә бик шатмын.